Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Siz Tatarlar tapşırığın qarıysız. Bizning maqsad turli tuvaklarga sevilgan milletteşlerimizni birleştirib, onlarning yaşayışını yoqtirtu. Bugün bizning programmada Surgut'ta Sandugaç ansambli ijatı. Bu bik tanılgan kollektiv hem indi ol 2024 yılda özünün 40 yıllığın belgilep öte. Мәскәүнең Musa Jalil исемендәге мәктәп балалары бәйрәм концерты. Безнең мәктәпнең миссиясе күп миллион халык яшәгән Мәскәү шәһәрендә татар халкы өчен татар мохиты тудырырга, аларга татар телен өйрәнергә мөмкинлек бирү. Яңа гасыр каналында яңа мюзикл. Бүген без Кыш бабайның кайда яшәгәнен һәм анда нинди кызыклар булганын күрсәтербез сезгә. Маҗаралар дәвам итә. Татар каргалсында яңа остаханә. İkinci babat kileminde bik ıxşıy, özünün içindəgi emosiyalarını şunda çıkarırga bu. Камиләгә яңа ел бүләге. Кыш бабай, откуда ты узнал, что мы хотим котенка? Ханты-Манси автономияле бүлгесенә сәфәребез турында сөйләүебезне дәвам итәбез. Көнбатыш Сибирне күтәрүдә татарларның өлеше зур. Үз вакытында бирегә бәхет эзләп килүчеләр арасында татарлар аеруча күп булган. Бирдә алар үз милләт вәкилләрен эзли, татар җәмгыяте оеша башлый, аралашалар, аеруча сагынган чакта моңланып, җырлашып талалар. Нәтиҗәдә бу ансамбльләр булдыруга китерә. 1984 елда Сургут шәһәрендә Дуслык ансамбле оеша, ә инде 1999 елда ул Сандугач дип үзгәртелә. Тулырак Эльвира Хөснетдинова сөйләр. Сургут шәһәре татар милли мәдәни мөхтәриятендә Сандугач ансамбль эшләп килә. Бу бик танылган коллектив һәм инде ул 2024 елда үзенең 40 еллыгын билгеләп үтә. Баштарак ансамбльгә әти-әниләре йөрсә, соңрак балаларын да китерәләр. Биредә туган якларын сагынган, татар җыр моңына сусаган кешеләр җыелган. Мисал өчен Нәфис Фатхуллин Сургут шәһәренә 24 ел элек Башкортстан Республикасыннан күченеп килгән. Бөтен гаиләсе сәнгатьне ярата. Безнең нәселдә ата-бабайлар кортатайлар, кортатайлар уйнаган. Минем кортатам Сейфетдин Кортатай мәрхүм инде 1905 елны Царский армияда хезмәт иткәндә гармун алып кайткан авылга. Ул вакытта авылда бит инде бик гармун алырдай кеше булмаган, бик факир гына яшәгәннәр, инде шушы гармунны алып кайтып уйнап күрсәткән. Хабибулла Кортатай ул да гармунда уйнар булган. Минем әтием инде мәрхүм вакытында 6 яшымда гармунда өйрәтә башлаган, җәләп шул үземне үзләштерә, баянга күчеп шулай торып өйрәнеп киттем. Тарта минем монда туган як. Сургутта туып үссәм дә инде барыбер тегендә кайтасы килә, Казан якларына барыбер теге менә хәзердә җәйне сагынам, дине сагынам. Менә шул бәрәңгене шокып, пешән салып менә монда тарта татар җырлары инде. Бөтен нәрсәдә минем татар җырлары. Менә шундый хәтле менә безнең концертларга йөргәч тә әйтәм, менә бит безнең матур көйләр әйтәм. Җитәкчебез безнең хатыны Зиганшина. Әлеге вакытта ул ялда, шуңа күрә сюжетка керә алмый. Әмма дә ләкин без менә бөтен коллектив белән аңа үз рәхмәтебезне әйтәсебез килә, чөнки 40 ел буе һәрбер кешене менә бөртекләп җыйнап, саклап калдырып, татар культурасын безнең шәһәрдә үскә күтәргән кеше ул менә ул дип әйтәсе килә. Сандугач татар ансамбленә Ояз Садретдиновның башта абыйсы йөргән, аннан күреп аның да йөрисе килә башлый. Руслар арасында туып үскән малай башта үз телен белмәгән. Татарчага өйрәнү өчен бер вакыйга этәргеч була. Кичкенә чакта авылда мине бер әби сорайды, исем ничек дип, мин аңламадым. Әтинең авылга бардым. Анда яхшы иттереп потихонечку уже татарча өйрәндем. Әни белән татарча сөйләшәм һәр көнне, туганнар белән татарча сөйләшәм. И монда мин рәхәтләнеп татарча сөйләшәм. Бик күп концертларга катнаштык, этнофестивальгә, ярдәм
гастрольләргә йөрдем. Ишнан соң бер концерттан соң минем сразу теләгем бар иде. Йөрим, булам, всегда буду ходить. Мин яратам свою культуру. Мин татарча җырлыймын, татарча биимин, татарча сөйләшәмен. Ул мин я такой нации, я буду жить такой нацией. Ансамбльдең репертуарында эстрада җырлары булса да, нигездә халык җырларын башкаралар. Елга 3 концерт уза. Сургутта гына түгел, төбәктәге бөтен чараларда катнашалар. Җырчылары, биючеләре, гармунчылары да бар. Без бит элегинде уенлыкларда, болоннарда уйныйдык. Егетләр затадырык бит армияларга. Ул вакытлар бөтен кешенең дә исенә төшә торгандыр инде, сагындыра инде. Хәзер дә кайткачтан вакыт булганда иптәшләребез җылышып гармуннар белән утыргалыйбыз инде менә отпускларга айткач. Мин үзем Кукмаранакы, Казаннан без 120 километрана торабыз. Отпускка кайткан чакларны Захид Мәхмүди дигән бәләкәйдән капма каршы күршеләр бергә уйнап үстек. Вот. И Захид Мәхмүди язучы була инде ул. Без аның белән бергә утырадыр инде. Шул гармунда уйнап. Захид әйтә торган иде. Фәнили, без монда икәвенә калганбыз, наверное, инде ди. Кукмарада ди, гармунда уйнашалар күренми ди. Вот, шулай кайтып без менә утырайык, рәхәтләнеп. Менә монда Сургут урамнарында чыкканыгыз юкмы шулай итеп? Әлбәттә бар. Сабан туйларга без машиналар өстәрендә җырлап йөргән чаклар булды әле. Аннан соң казымәләр үткәрәбез, менә гармуннар белән казымәләрне казлар суеп, аннан соң китәбез без. Опка төшеп, анда казларны эшкәртеп юып, менә шунда гармуннар белән уйнап, салкыннарда температура минус 20-25 манда, без перчаткалар киеп, булай бармаклар шуды, перчаткалар белән уйнап, машиналардан идәрәзәләреннән безне төшереп калдылар. Ансамбльдең зурлар һәм кеше яшьтәгеләр төркемнәре бар. Барлыгы 50-60 кеше йөри. Без балаларның татар бию репетициясендә дә булдык. 2024 елда узачак юбилей чарасына ныклап әзерләнәләр. Ансамбльгә йөрүчеләр өчен генә түгел, татар җыры тансык булган тамашачы өчен дә зур бәйрәм көтелә. Эльвира Хуснетдинова, Владимир Гурьянов, Ханты-Манси автономияле бүлгесе, Сургут шәһәре. Мәскәүнең Муса Җәлил исемендәге мәктәп укучылары ата-аналарына һәм укытучыларына бәйрәм бүләге ясаганнар. Татар мәдәни үзәгендә без татар мәктәбеннән дигән бәйрәм концерты оештырганнар. Укучылар, алар төрле милләт балалары сәхнәгә чыгар алдыннан бик дулкынлансалар да, тамашачыларның җылы алкышлары кыюлык истәде. Мондый концертларның башка милли оешмалар өчен дә кирәклеге хакында Мәскәү хәбәрчеләребез сөйләр. Бу яңа ел алдындагы очрашу яшь сәләтлеләрнең әти-әниләре өчен чын бүләк. Алар балалары белән дуслык әйлән-бәйләнендә катнашырга дип Мәскәү шәһәренең мәдәни үзәгенә ашыгып юл тота. Катнашучыларның төрле милли киемнәрдә булуы юкка түгел, чөнки Мәскәүнең Советлар Союзы каһарманы Муса Җәлил исемендәге 1186 мәктәптә 30 милләт вәкиле балалары укый. Киргизлар, таджик, үзбәкләр, алар бетене татар телендә сөйләшәләр. Бәйрәм чыгышлары, шигырьләр, җырлар кичкенә катнашучыларда өчен зур сәхнә дулкынлану хисен уятса да, күбесе үзен бик батыр тотты. Бу мероприятиебез безгә бик нык ошады. Безне монда бик матур итеп каршы алдылар. Әзерлиләр. Без хәзер менә җырлыйбыз, җырлыйбыз. Концертны шулай отадылар да без татар мәктәбеннән дип. Бу уку йортының директоры танылган җырчы Роза Шакирова сүзләренчә, мондый очрашуларның төп максаты балаларда татар теленә мәхәббәт тәрбияләү. Безнең мәктәпнең миссиясе күп миллион халык яшәгән Мәскәү шәһәрендә татарлар өчен, татар халкы өчен татар мохиты тудырырга, аларга татар телен өйрәнергә мөмкинлек бирү, татар мәдәнияты белән, татарның тарихы белән таныштырырга мөмкинлек бирү өчен бер утрау булып тора безнең мәктәп.
Күп санлы репетициялар үзләрен аклады. Нәни артистларның тырышуын тамашачылар бик җылы кабул итте. Бик ошады атмосфера катнашырга, танц биергә монда. Бу көнне Мәскәү шәһәренең мәдәни үзәгендә татар, үзбәк, кыргыз, чечен, рус көйләре яңгырый. Татар теле барысын да берләштерә. Балалар бик зур теләк белән дәресләргә йөриләр. Дәресләргә генә түгел, дәрестән соңгы чараларга да, кружокларга. Иң ахырдан балаларны күчтәнәч көтте. Тамашачы һәм ата-аналар исә чарадан яхшы кәеф белән китте. Олия Садыкова, Дина Газалеева, Татарлар, Мәскәү. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Яңа гасыр каналында яңа мюзикл. Бүген без Кыш бабайның кайда яшәгәнен һәм анда нинди кызыклар булганын күрсәтербез сезгә. Маҗаралар дәвам итә. Татар каргалысында яңа остаханә. Икенче кабат киләм инде, бик охшый, үзеңнең ишеңдәге эмоцияларыңны шунда чыгарырга була. Камиләгә яңа ел бүләге. Кыш бабай, откуда ты узнал, что мы хотим котенка? Яңа ел алдыннан нәтиҗәләр ясыйбыз, яңа ел киченнән мөгъҗиза көтәбез. Яңа гасыр телерадио компаниясе бу хакта онытмый һәм һәр елны нинди дә булса үзенчәлекле тамаша әзерли. Айдар Галимов, Салават Фатхетдинов, Илсия Бәдретдинова, Җавит Шакиров, Илсур Муртазалар катнашындагы мюзикл күпләрнең күңеленә хуш килер дип өметләнәбез. Мюзиклны төшерү урыннан Ләйсәнә Садретдинова репортажы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, менә инде без Кыш бабайның өенә дә килеп җиттек. Инде әйткәнебезчә, Яңа гасыр телерадио компаниясе яңа ел алдыннан мюзикл төшерә. Һәм без аны кайларда төшергәнен күрсәтергә дип вәгъдә биргән идек. Бүген инде төшерү төркеме соңгы көн эшли. Һәм без нәкъ менә Кыш бабайның өендә булачакбыз. Минем өемнең сүре бар. Ә ул серне яңа ел кичендә белерсез. Сәнмесез, сез беренче тапкыр менә мондый мюзиклда эшлисез. Кинода төшкәнем бар, мюзиклда беренчегә. Ничек сезгә менә бу төшерү процессы, гомумән теге яңа ел хисләре бүләк иттеме менә бу төшерү процесслары сездә? Әлбәттә, бик рәхәт, бик кызыклы һәм шул ук вакытта бик җаваплы, бик ошый, бик үзенчәлекле һәм мөгъҗиза дигәннән. Менә шулай яңа елга барлык тамашачыларыбызга иң изге теләкләр дисем килә. 31 көндә күрешербез. Бу мюзиклның барышында Кыш бабайның бүгенге заманга үзенең карашы, аның бүгенге заман белән танышулары эпизод белән бара һәм ул ачылачак. Ләйсәнә Садретдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Нур мәдәни мәгариф комплексындагы Бәхет нурлары балалар үзәгенең яңа проекты. Бу юлы үзәк үз ишекләрен олылар өчен ачты. Остаханәдә эпоксид сумаладан җирле табигать күренешен төшерү дәресләренең чираттагысын тәкъдим иттеләр. Татар каргалысының елгалы, таулы урыннары рәсемгә төшә. Осталык дәресендә хатын-кызлар белән бергә безнең Оренбургтагы хәбәрчебез дә катнашты. Кемнең үз хатирәләрендә җәйнең матур мизгелләрен саклыйсы һәм аларны тасвирлап калдырасы килми икән. Бигрәк тә үз авылыңның иң гүзәл җирләрен, Каргалы елгасы авылаша үтеп, Сакмарга кыя. Бу авылдан ерак булмаган елга буен замандашларыбыз җәйге ял урыны итеп сайлый. Елга буенча бераз астарак инкыйлабка кадәр Галиба исемле сәүдәгәрнең җәйге ял йортлары урнаша. Бу урынның исеме бүген дә сакланган. Без ясадык Каргалның табигатьне, тауларны. Монда һава, азрак табигать та бар инде, таулар кебек. Татар Каргалысында Бәхет нурлары балалар үзәге 2019 елдан эшләп килә. Бүген инде үзәккә 200-гә якын кыз бала йөри. Бәхет нурлары исеменнән күренгәнчә,
Бу билимгә, рухи байлыкны арттыруга омтылу теләге. Башыннан ук осталык дәресләрен алып баручы. Безнең детский центрда бәхет нурларында шундый матур мастер-класслар ачтык. Әниләр өчен, хатын-кызлар өчен. Беренче мастер-класста ботанический барельеф ясадык. Минем 3 балам бар, алар төшерергә яраталар. Һәм мин дә аларга карап, бездә шундый мастер-класслар ачылгач, шуңа килергә булдым. Үзеңнең ишеңдәге эмоцияларыңны шунда төшерергә була инде. Әлбәттә, гади бияуга караганда эпоксид сумала белән эшләүнең ысулы аерыла. Техникалары да төрле. Әлеге хатын-кызлар арасында төрле профессия кешеләре, табиблар, мәдәният өлкәсендә хезмәт итүчеләр, хуҗабикәләр. Без атна ахырында шулай ял итәргә яратабыз дияләр. Беренче мастер-класста ботанический барельеф булды. Анда чәчәкләрдән төзегән идек. Бик шады, кызлар да бик шәп. Эльвира молодец. Шундый ниләр булгач, куанабыз инде безнең авылда. Бу каргалы кешеләре өчен бик зур уңыш инде өйрәнергә, бер кая барырга кирәкми. Үзебезнең авылда шундый мастерлар бар, өйрәтәләр матур итеп, төшерергә дә, язырга да була. Иң беренчедән зур рәхмәтләремне белдерәсем килә менә шушы оештыручыларга. Бүгенге мастер-классны мин беренчегә килдем әле. Бу яңа алымнар белән ясалган картиналарга бик кызыгып карый идем. Үз кулларым белән эшләп каравы бик тә кызыклы булды. Алдагы көннәрдә дә эшләвемне дәвам итәрмен дип уйлыйм. Менә бөтен процесс, авыр нәрсә юк. Бу мастер-класста эш бияу һәм бер пигмент ярдәмендә арт-техника ташкисе формасындагы стильле, оригиналь интерьер картина ясалды. Бик охшады мастер-класс. Тагын киләсем килә. Иҗади дәресләрнең практикаль эшенә зур игътибар бирелә. Һәрберсенең тематикасы актуальлыгына карап төзелә. Киләсе дәресләрдә үзенчәлекле булыр. Тегү машинасында без хотим из хлопкового шнура тегергә салфетка сервировочная и корзина. Оренбур өлкәсеннән Фируза Абсалямова, Ринат Абсалямов, татарлар. Шыршыбыз урманда, шаулап торды анда. Җәендә, кышында зифа, яшел ул һаманда. Җәендә, кышында зифа, яшел ул һаманда. Җиле буран аны юатты, җыр көйләп йоклатты. Туңа күренә диде суык, кар юрганын япты. Туңа күренә диде суык, кар юрганын япты. Екатеринбургта яшәүче Илдар һәм Лилия Галләмовлар яңа ел алдыннан кызлары Камиләнең күптәнге хыялын тормышка ашырга булганнар. Һәм инде ярдәмгә Кыш бабай белән Кар кызын да чакырганнар. Кыш бабай Чәкчәк ансамбле баянчысы Илнур Хәмидуллин, ә Кар кызы Урал сандугачы фестивале лауреаты Зарина Хәмидуллина, Илнурның кызы. Камилә 4 ел инде Чәкчәк ансамбленә йөри, татар телен һәм җыр биюләрен өйрәнә. Теләгән бүләк алу бик күңелле. Камиләнең дә шатлыгы ишенә сыймады. Безнең төшерү төркеме әлеге бәхетле мизгелләрнең шаһиты булды. Меня зовут Камила. Камилә Галләмова әле мәктәптә укымый, ләкин инде басма хәрефләр белән яза белә. Бу хат адресаты гадәти түгел. Хаты шып-шын Кыш бабайга юнәлгән. Кыз аңардан үзенә кичкенә генә дус сорый. Визгут хорошо себя вела. Камилә Илдар һәм Лилия Галләмовларның яраткан һәм әлегә бердән-бер баласы. Һәр көн кызлары сәламәт, белемгә омтылучан һәм бәхетле булып үссен өчен әти-әниләре күп көч куя. Ой, как вкусно выглядит. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Ты меня сегодня накормила. Было очень вкусно. Балалар бакчасыннан башка Камилә сәнгать студиясына йөри. Моннан тыш әле ул музыкаль мәктәпнең фортепиано сыйныфында да укый. Камиләнең әтисе Илдар Мөхәммәд Таһир улы Екатеринбургка Башкортстан Республикасының Тәтешле районы Иске Сикияз авылыннан күченә. Янгын сөндерүче машина йөртүчесе булып хезмәт итә. Кызның әнисе Лилия Альберт кызы Свердловскидан сату буенча менеджер булып эшли. Аларның кавышулары аерым бер тарих. Монда бит барыбер күбрәк руслар. Интернетта язган ем Яндекста, татарский сайт.com килеп чыкты. Татарлап бар икән. Все, шунда таныштык. Ну, я бигрәк ягымлы, шуңа мен нык охшады. Ярыймы киррегә? Исәнмесез, кызлар һәм кызлар? Ниһаят сезгә менә килеп җиттек. Яңа ел беләсезне барыгызны да. Менә кызым, кар кызым беләсезгә кунакка килдек. Исәнмесез. Син Камилә буласыңдыр инде? Әйе. Ох, молодец. Ничек зур булып үскәнсең, Камилә? Ой. Бер мизгелгә генә Камилә Кыш бабайда Чәкчәк ансамбленең баянчысы Илнур абыйын таныр дип тоелды. Әмма абыйсы үзен белдертмәде. Молодец, менә. Әйдәле, Камилә җырлап күрсәт әле безгә. Какыта. Кайсы җырны җырлыйбыз? Кояшлы ил? Да, әйе. Кояшлы ил безнең ил, күгә әңгел аяз, гел аяз. Кыш кидерсә кыш бабай, шашак алып килә яз, шашак алып килә яз. Татар телендә оста итеп башкарылган җыр өчен Камиләгә күчтәнәш тә тиешле билгеле. 1, 2, 3, 4, 5, 6. О, менә кызыма дигән бүләк килеп җитте монда. Кыш бабай, откуда ты узнал, что мы хотим котенка? Мин бит бөтен нәрсәне белеп торам. Әллә безнең хат килеп җиткәнме? Сезнең хатларыгыз килеп җитте, мин аларны укыдым. Менә рәхмәт, 2нче елга да шулай. Матур теләкләрегезне языгыз, үтәрбез. Чыпшын Марсик кушаматлы пси баласы Камиләгә теләгән кичкенә дусты булып чыкты. Әти-әниләре бу карарга бик җитди һәм төптән уйлап килде. Алар фикренчә, кичкенә җанны ярату һәм карау Камиләдә кешелеклелек, шәфкать һәм теләктәшлек хисләрен тәрбияләр. Һичшиксез шулай булыр да. Боюсь. Инсаф Абдулла, Альфия Габдушева, Юлия Шлентова, Татарлар, Екатеринбург. Татарлар игътибар үзәгендә сәяхәтләрен дәвам итә һәм милләттәшләребезнең яшәешен сезгә җиткереп бара, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Кабат очрашуларга кадәр сау булыгыз.